Абдулла Тукай, кішкене музыкант. Уйға батқан отырмақта шағир язып, язадыр ул бар дөньяны ынта язып. Каләм белән кайчак шәшен актаргалый, чыгаргандай төрле уйлар баштан казып. Яза шагыйрь, каләмене кулдан куймый. Бер юл язып ташлый, тагын берне уйлый. Шулай тыныч утырганда безнең шагыйрь, ей турында кемдер исә барга уйный. Тынычлыкны бозаның әче таушы. Килә аннан бер тыңласаң, нәче таушы. Бер тыңласаң, шинау. Бер тыңласаң, майламаган арба тәгәрмәче таушы. Китә кәйфе. Шагыйрь тәмам хайран кала. Кайдан чыкты бер дә уйламаган бәлә. Кычкыра ул ачу белән тәрәзәдән. Тиз кит, малай, үй турымда таушланма. Йөгереп качып китте тиз үк шаян малай. Биразга туктаган булды, юра малай. Шагыйрь тагын ихлас белән эшен эшли. Тавышлардан кытылдым дип, әйе Ходай. Чиеп торган чакта гына шагыйрь хәлен Ходай йырган, барга уйный башлый тагын. Нишләргә дә белми шагыйрь, ачуыннан идәнгә ыргытып ташлый язганнарын. Уйный барга, һич бер вакыт туктап тормый. Мискин шагыйрьнең күкрәген, җанын тырмый. Шагыйрь инде нишләргә дә гаҗиз калгач, булмас ахры диде. Һәрбер хәйлә кырмый. Кычкырды ул. Килче монда, шибәр бала. Йөгереп кил дә. Менә, минем кулга кара. Бирәмен мин баргаң өчен 15 тиен. Акыллы син. Шул баргаңны сатчы миңа.